Дилбәр Булатова. Бию. Икенче кисәк. Кайчансың әле мин ул чакта 20 ничә яшьлек егет Мәскәү аспирантурасын бетереп, Мәскәү янындагы гыйльми шәһәрчекләрнең берсенә фән дөньясына башым аягым белән чумганмын. Эш хакы безнең кебек авыл балаларының тешенә дә керми торган. Фатир да вәгъдәлиләр, металл кушылмалары белән тәҗрибәләр үткәрәбез. Лабораториядә иң заманча кораллар, космик технологияләр белән эш итәбез, бер сүз белән әйткәндә. Менә шул чак миңа Уфадан телеграмма килеп төшмәсенме? Институтка укытучы кирәк. 3 бүлмәле фатир була, кайт. Ректор Фәлән-Фәләнов. Мин кайтырга карар иттем. Бергә эшләгән яһүд картлары, әллә эзе сукмыйсыңмы, Җәләлич, командировка алып башта үзең генә разведкага ясап урап килмисеңме, диделәр. Кая инде? Яшь чак, кызу чак. Безнең инде улларыбыз туган иде. Биредә вәгъдәләнгән фатирны 2 ел буе көтү бик озак булып тоела иде. Һәм мин гариза язып, эшемнән чыктым да, бар булган мөлкәтемне тиеп, гаиләмне ияртеп, Уфага кайтып төштем. Ректорга киттем телеграмманы күтәреп. Ул күзләрен ачып-йомып, аптырап калды. Бернинди дә укытучы кирәкми икән аларга. Фатир өчен үзләренекеләр шата-кара килә ди. Дөрес лабораториягә яңа кайткан крамалларны эшләтеп җибәрү өчен хезмәткәр кирәк ди. Кирәклеккә. Канатлары кайрып ташланган кош, дәртләнеп ышынып бии генә башлаган бию кие изелгән биюче хәлендә калдым. Нишлим? Урнаштым шунда. Әтеге телеграммамы? Шаярту булган ул. Свердловскида бергә укыган 3 сабакташ җыелышып, бәйрәм итеп утырганда башларына шул уй килгән. Ректор исеменнән телеграмма ештырганнар. Берничә елдан яхшырак эшкә дә күчтем. Көттереп кенә фатирлы да булдым. Әмма иптәшләремнең шаяртуын аңлый да, кичерә дә алмадым. Яшь идем шул әле. Андый етлекләрне күрә белү генә түгел, булу ихтималын да башыма китерми идем. Әйтә иде аны теге яһүд карты. Кеше эт белән бер ул, үзең дә этләр арасында эт була белергә кирәк диде. Ә мин әнинең кеше таш белән атса да, син аш белән ат балакаем дигәнен тыңлап үскән бер авыл малае идем шул. Мин инде хәзер бер нәрсәгә дә аптырамый идем инде. Дөнья мине үз кубызына җитәрлек биеткән иде. Хәзер мин башкаларның биегәннәрен карап, күзәтеп торырлык, аларның нигә һәм ничек биегәннәрен аңларлык яшькә җиткән идем. Әмма бүген 80 ничә ел гомер биеклегеннән карап, мин үземнең теге чактагы гадидән гади, бер катлы чакларымны гына сагына идем. Мине шулай итеп авыл тәрбияләгән иде. Мин авылга мәҗүси адәм үзе ясаган путына табынган кебек табына идем. Авыл турында уйлый, сөйли башласам, мин ирексездән шагыйрьгә әйләнәм. Иблис аулары белән чорналган, усал диңгездәй тоелган бу тормышта ул бер якты, җылы, ягымлы нур иде минем өчен. Ел сайын без 4 бертуган авылны кайтып әйләнәбез. Үзебезнең нигез, ихат урынын кайтып күрәбез. Әтияни, сеңлекәшнең каберләрен зиярат кылабыз. Мин сукыр-чукрак кеше түгел. Заманалар белән кешеләрнең үзгәргәннәрен дә күрәм. Яшьләрнең ишеп юкка чыкканнарын да сөйлиләр. Авылның минем балачак хыяллары белән бизәкләнгән әкияти бишек түгеллеген дә аңлыйм. Тик күңелгә быйырып буламы ни? Тегермән өе ягыннан Латыйп агай килеп чыгар да, үзенең бетмәс-төкәнмәс мәзәкләрен сөйли башлар төсле. Яр буенда иптәш малайларны очратырмын да, урманга чабарбыз кебек. Юлда Газизәне дә күрермен әле бәлки. Кичен аларның капка төбен саклармын. Йомшак хылыклы әнием соң кайтканга
ашуланмас. Иртәнче ишкәндә миңа төбәлебрәк кенә карап, моңсу елмаеп куяр. Елда шундый буш хыяллар белән кайтып урыйм авылына. Рим Җәләлиевич, әйдәгез, биредәнрәк урын алыгыз. Хәзер концерт башлана. Сусап китмәдегезме? Концерттан соң зур тирмәгә рәхим итегез. Шәй табын оештырабыз. Минем ашыйсым да, эчәсем дә килми иде. Мин сөенечле, ләззәтле бер халәттә идем. Ап-аяз, кояшлы матур көн яктан талгын гына йомшак җылы җил исә. Урман алдындагы иркен яланга якын тирә 4 авыл халкы бәйрәмгә җыелган. Әлдә кайтканмын дип, зур канәгатьлек белән уйлап куйдым. Китапларны да тараттым, шигырьләрне укыдым. Соңыннан әллә кемнәр килеп, кулымны кысып, «Хай, Рим бабай, сез шагыйрь икән бит, белми йөргәнбез» дип киттеләр. Ни калган ул авылыңда, җинләндең инде гомер буе дип, сукыранган хатынымның да кәефе яхшы. «Әйбәт сөйләдең, карт», дип беләгемне кыса әнә. Күпме әзерләнеп ни? Әле Рим абзаңмы? Әле мин авылның, безнекеләр аерылып чыккан төп авылның димен инде тарихын язачакмын әле. Быел кыш архивларга йөри башлаячакмын. Район башлыгы белән сөйләшеп торганда шул хакта сүз тишеп куйдым бая. Архивка кергәндә алардан печатле хат кирәк бит. Бәйрәмне нәкъ безнең авыл янына җыйганнар. Җыен тавы дип йөртәләр бу төбәкне. Чынлап та, шушы яланнан кала бар җирләр түбәндәрәк ята. Ә җыен тавы әллә каян агарып күренеп тора. Өстендәге сирәк-мирәк кылганнар карт кешенең башындагы чал чәчләре сымак булып китә. Әйе, шул дип уйлыйм мин. Бабайлар ил эшләрен шушында җыелышып хәл итеп дөрес эшләгәннәрдер. Тын алулар ок иркен монда, биектә. Әнә җилдә кылганнарны йөгертеп тарый, Тау бабайның башыннан сыйпай. Уларда концерт башланды. Гел яшьләр, берсен бер танысам, фамилияләрдән генә чамаласаң. Менә бу ут борчасы кебек егет Хәйр Насыф диделәр. Флүн кырдашның ыныгыдыр. Тәгаен шул, Флүн дә җырга оста иде мәрхүмең. Рәхмәт тишкерләре. Кем өйрәткән бу егетне безнең яшьлектәге җырларны җырларга? Ә концертны алып баручы яшь хатынкай безгә кодача тиешле. Авылда яшәп яткан 2 туган энекәшнең килене. Быел клуб мөдире итеп куйганнар үзен. Бәйрәмгә дә ул чакырттыргандыр инде. Калган артистларны танырга тырышмадым да инде мин. Аларның яшьрәкләренә сыкланып утырдым. Алар бәхетлеләр иде. Алар безнең кебек эт җигеп, утын ташып, район үзәгенә кадәр 30 чакрымны җәяүләп тәпиләп үсмәгәннәр. Алар туйганчы ипи ашый ала торган бәхетле буын иде. Юк, көнләшмәдем мин алардан. Яшьлек үзе бәхет. Ул бәхетне тату хакуга һәркемгә бирелә. Шу Хәбиб Рахманова ди түгелме соң? Бу бит Газизәнең фамилиясе. Дөресрәге, аның кияүгә чыккач алган фамилиясе. Юлларыбыз аймылыш булды шул безнең. Минем техникум беткәнне, армиядан йөреп кайтканны көтеп ала алмады Газизә. Өйләнергә минем кесә ягы такыр. Свердловскийга фанер чемодан белән чыгып киткән кешенең ни? Бирешкән вәгъдәләр җыен тау астындагы каеннарның чукларына сыенып торганнардыр да, инеш суларына төшеп, диңгезләргә акканнардыр. Диңгез өстеннән каурый канатлы болытларга ярып әйләнеп кайтканнардыр һәм яңгыр тамчылары булып, аның да минем дә тәрәзәләрне какканнардыр. Тик аларның кыюсыз гына итеп тәрәзә кагуына мин дә, ул да игътибар бирмәгәнбездер. Бүген күреп алдым мин аны. Шып-шын әбигә әйләнгән иде. Яулыкларын да карчыкларча ябынган. Буыннары сызлый ахыры, атлап килешләр авыр.
баш кагышып кына исәнләшеп үттек. Ул минем хыялымдагы күз күтәреп карарга да ыяла торган иркәк, нәфис Газизә түгел иде инде. Мин дә элекеге җиңел сөякле атлап түгел, йөгереп кенә йөрүче Рим түгел. Әмма күңел бит, күңел. Газизәмне бу хәлдә күрү миңа ошамый. Аның картлыгы миңа үземнең картлыгымны искәртә иде.